Siz Totorlar Tapşun Qarısı Suyda Flor Abdullina İsənmisiz programda көтәреләчәк темалар. 21-ші ғасырда дәртмен кебек химиячылык кылучыларны тәрбияләп булырмы? Татар зыялылары фикер алыша. Екатеринбургта татар теле укытучыларын бер мәйданга җыйдылар. Россия президенты премиясенә лаек булучы укучыларны тәбрикләделәр. Лангепаста дин әһелләре оешма җитәкчеләре белән бергә түгәрәк стәл янында сөйләште. Шәхсләр сәхифәсен Хади Такташ истәлеген әзерләдек. Гыйнвар аеның салкын көннәрендә дөньяга авыз салган. Шигърият диңгезендә йөзгән каләм ясенең туына 110 ел. Шагыйрь Хади Такташ ата-бабалардан килгән рухи байлыкны буыннан-буынга тапшырып калдыру һәр гасырда яшәүчеләрнең бурычы булырга тиешлекне аңлатучылардан. Мәңгелек йортына килүчеләрнең эсе суынмый. Татар зыялылары шагыйрьнең фикерләрен күңел дәфтәрләрендә саклый дисәк ялгыш булмас. Хади Такташның туган ягы Мордовия Республикасының Сыркыды авылы халкы белән элемтәдә техник фәннәр докторы, профессор, шигъри җанлы Азат Шәймулла улы тора. Мен үз гомеремдә, үз теләгем белән Такташны яратып 3 мәртәбә Сыркыдыга барган кеше. Поезд ыргый, мин тәрәзәдән күрмәмме дип бер танышны карап барам. Ким соң кирәк миңа? Станцияда йөргән халыклар, йыртык күрке, ишек чабатасы белән бар да якын. Беренче сәфәрендә үк тиешле тукталышка килеп җиткәч, милиция хезмәткәреннән кайда монда Такташ урамы дип сорый. Шагыйрьнең исемен атауга ук татар зыялысына җылы мөгалимәдәге караш күзгә ташлана. Шундый җылы итеп кабул иттеләр мине. Әйтерсең дә мин Такташның инесе һәм менә Такташтан сәлам алып кайткан аларга. Казанга шундый игътибар. Заһидә дигән әбидә тордым, ул Такташны белә иде, күреп белә иде. Ул шундый йомшак телле, эй маем гына дип эндәште ул миңа. Азат Шәймулла улы авылыгыздан кабат үтәрмен дигән мәкаләдә язып чыга. Шагыйрьнең туына 80-100 еллыгына каләм ясенең туган ягында була һәм Такташка атап хатларын яза. Кем дип дәшим? Такташ бабай дисәм ни өчендер телем әйләнми. Синдәй чая бунтар егетләргә бабай сүзе һич тә бәйләнми. Хади аби дисәм, матур яңгырый, әмма син бит Мөхәммәд Хади. Мөхәммәдле абый катлаудырак, Мөхәммәдсез Хади бик гади. Хади Хайруллович дияргәме рус теле белән шагыйрьләргә алай дәшү бармас. Шигъри җанын җуяр, мин беләм. Ә үзеңчә просто иптәш дисәң, аңламаслар булган кешеләр. Юкса байтак аңлайышыр иде синең белән минем эшләр. Иптәш сүзе уңды, җылы түгел. Бүген иптәшлектән качабыз. Гүя әфәнде дип, господин дип яңа мөнәсәбәт ачабыз. Аңламассың шулай кайчакларда киресе дә бездә булгалый, хатын-кызлар хатынлыктан качып, тормыш иптәшлегендә гывалый. Кем дип дәшим, кем дип исемен куйым, талантыңа минем баш иеп. Хисләр буталдылар. Шуның өчен мин дәшәмен сиңа Такташ дип. Татар зыялысының хатлары Такташның киләчәккә хатларына җавап булып тора. Ул бит мин туганчы күптән үлгән. Мин шуңа күрә аңа киләчәктән җавап хатлары язам. Америкада яшәп иҗат итүче композитор Мәсгүдә Шәмсетдинова Казандагы сәфәрендә Хади Такташның Җир уллары трагедиясе буенча оратория язуын җиткергән иде. Туган ягына барып чыгарга җыенуында әйтте. Музыкаль әсәр кайчан тамашачы хузурына тәкъдим ителер, билгеле түгел. Мин шундый табигатьтә хәзер яшим ки, һәм тәрәзәдән минем вулкан күренә, һәм көндә без чик титрәүләр көтәбез. Һәм мин әйтәм, Такташның анда гына язып була. Мин бу әсәрне инде 40 ел узын белән менә булай йөртәм. Татарстан Милли музеенда шагыйрь-драматург Хади Такташның шәхси әйберләре саклана. Экспонатларның бер өлешен улы сәнгать фәннәре докторы академик Рафаэль Такташ тапшырган.
Абруй казанган зыялы Рафаил әфәнде Ташкентта яшәде. Узган ел гүриясе булды. Әңгәмәдәшебез Азат Шәймулла улы Токташка багышланган хатларын язуын дәвам итәргә җыена. Берничә ай элек кенә аңа тагын шагыйрьнең туган ягында булырга насыйп булган. Токташ музей ачылган. Моны безнең элекке министр, сәламәтлек министрлыгы Камил Зияддинов булышкан һәм Мордовияның нақшунда юк сәламәтлек министры икесе бергә эшләгәннәр. Музей алдына бюстта куелган. Музей гаҗәп матур җыелган, оештырылган аны. Мәчетләре бар мәктәпләрендә татар теле предмет буларак кына укытыла башлаган. Токташ нигезе инде километр ярым читтә калды. Без ул белгән нигездән әйбәтләп туфрак алдык. Туфракны кояшлы матур көндә шагыйрьнең мәңгелек йортына салырга җыеналар. Колхозда биткән, бик моңсу. Авылга газда кергән үзе. Булар Мәскәүдән 450 генә чакрым ераклыкта. Мәскәү юлыннан бер 150 метр гына кереп ул. Бик матур, кара балчык, иркен итеп утырган авыл бу. 700 авыл, бүген бер 60лап йорт бар. Чөнки ул 30 елны Токташ исән вакытта яна, бик зур. Пожар дигән романда язырмын дип уйлаган була. 31 елны инде Токташ үлә, шулайтыр ул хыяллар тормышка ашмый, бөтен кеше дә йорт сала алмый. Алар күбесе китәләр. Киткән урын буш кала, салган кеше инде үз урынына сала. Быел Хади Токташның тууына 110 ел, 100 еллыгына һәйкәлен салу мәсьәләсе күтәрелгән була. Тормышка гына ашмый кала. 12 бинасын төзегәндә ул Хади Токташның ие урынына салына, шагыйрьнең иҗади мирасын күрсәтә торган бүлмә булыр дигән фикерләр яңгырый. Татар зыялылары бүгенгәчә әйтелгән сүзләргә уңай җавап көтә. Музей хезмәткәрләре фикеренчә, мискин дә, тәкәббер дә булмаган, 31 яшендә фани дөньядан бакый дөньяга күчкән шагыйрьнең исән чагында да язмышы ачы. Шәхси әйберләрнең аукционда сатылу күренеше үзе бер фаҗига ләбаса. Колхоз кырын тутырып будай үсә, дулкынлатып аны җил исә, ташлап шагыйрьлеген җил иркенә. Калыйм мәллә шунда югыйсә. Бибинса чыккан, утын кисә. Тулымнарын силпеп җил исә, ташлап шагыйрьлеген җил иркенә. Калыйм мәллә шунда югыйсә. Айшак кызы килә казлар бу. Артка кала аксак бәпкәсе, бөгелеп алган чакта шул бәпкәсен шалтырап китә. Калыр тәңкәсе. Киләчәк үзебездән генә тора. Без аны бүген башларга тиеш. Без Токташ кебек, Тукай кебек, Туфан кебек зур шәхесләребезне берничек тә онытырга тиеш. Алар бит безнең рухи маягыбыз. Алар безгә шундый рухи байлыклар калдырдылар. Без аны саклап, кадерен белеп, саклап киләчәккә илтергә тиеш. Яңа шагыйрьләр тудырырга тиеш. Бүгенгеләрне аның шартлар тудырырга тиеш без. Алар рухи дөньябызны байтуга армый талмый хезмәт итсеннәр иде. Без шул рухи байлыктан көч алып, тормышны тагын да матурлауга, производстволарын тагын да мулрак эшли торган итеп, халыкны муллыкта яшәтерлек итеп үстерә алсак иде. Тормышыбыз матур булыр иде. Мин үзем чын күңелемнән ышанам. Алла бирсә безгә, Аллаһ Тәгалә үз илебезне, үз дәүләтебезне булдырырга мөмкинчелек бирер. Шул өмет без бөтенебездә күңелләребездә кадерләп сакларга тиеш. Чөнки без узак гасырлар дәүләт тоткан халык. Без инде берничек тә менә бүген генә юкка чыгарга, дәүләтебезне торгызу турындагы уйлардан ваз кичәргә берничек тә без андый юлга, андый мискинлек юлына басырга тиеш түгел. Без башка халыкларга яратып карыйбыз. Алар да матур яшәсеннәр. Әмма без үзебезнең дәүләтебез белән, үзебезнең рухи гадәтләребез белән, үзебезнең яшәү рәвешебез белән башкаларга да үрнәк була алсак иде. Хәзер татарлар тормышында булган вакыйгаларга кыскача күзәтү ясарбыз.
Тубылда укытучылар династияләренең бәйгесе булды. Аларга бәяне филология фәннәре докторы профессор Флюра Сайфуллина җитәкләгән жюри бирде. Беренче урынны Вагай районының 9 мәктәбеннән Ибуковлар династиясе яулады. Хантиманси автоном округының Урай шәһәрендә язмышында буыннар сулышы дигән әдәби музыкаль кичә үткәрелде. Вакыйгада Фина ханым Хөсәйнованың китабын тәкъдим итү булды. Әбүл Халим хәзрәтнең катнашуы да кичәне ямьләндерде диләр. Қалада дин һәм милли эшләрнең бергә үрелеп үсүе куанычлы күренешләрдән. Хәләл продукция җитештерүгә Ростов өлкәсе предприятиеләрдә кушыла дигән хәбәр алдык. Татарстан Диния нәзарәтенең хәләл стандарты комитеты кирәкле документларны Ростов өлкәсе мөселманнары Диния нәзарәтенең хәләл мәсьәләләре комитетына тапшырды. Алдыда безнең белән бергә булыгыз. Безне менә чит илдә барыбер да динебез һәм рус теле берләштереп тора. Күбрәк. Моның өчен татарлар, шул ук Үзбекстаннан килгән, шул ук Казакъстаннан килгән татарларның анда аларның телләре без Татарстаннан килгән татарлар булмаса да, шунлык белән менә инде ничек тә булса бергә аралашып рус теленнән татар теленә күчү юлларын эзлибез. Шул ук вакытта инде безнең анда башка төрек халыклары белән элемтәләребез бик көчле. Дубай битәлектән түгел генә менә шул чит ил кешеләре килеп анда яши башладылар. Анда туып үскән татарлар анда юк дияргә була. Шуның өчен бүгенге көндә ул яңа регион татарлар өчен. Әлбәттә без бүтән менә бу татарларның таралган и күп тарихи торган җирләреннән үрнәк алып үзебезгә шул базада һәм менә бу алдынгы аларның эшләгән эшләрен алып үзебезгә күчерәсебез килә. Шуның өчен аралашуларыбыз бар. Фин татарлары белән дә, австрия татарлары белән дә аралашып торабыз бу мәсьәләдә. Свердловск өлкәсендә Россия президенты премиясенә өлкәнең Әҗегел авылы мәктәбе укучылары туган телен яхшы үзләштергәннәр өчен лаек булды. Татар теле укытучыларын да бер мәйданга җыйдылар. Алар мәгариф хезмәткәрләре депутатларга кичектермәстән хәл итәсе мәсьәләләрне аңлатырга тырыштылар. Свердловск өлкәсендә милли мәгарифның торышы мактанырлык түгел. Менә дәресләр җитмәүлеге, төрле китаплар, дәфтәрләр юк, тестлар юк. Бигрәк тә менә бүген әйттеләр инде костюмнар кирәк иде безгә дә. Менә костюмнарыбыз юк. Әлфира ханым 30 елга якын ана теле дәресләрен укыта. Соңгы еллардагы күренеш, ягъни атнасына бирелгән 2 сәгатьтә бала татар телен үзләштерергә өлгермәвен дәлилли. Беренче класста менә бер дәрес тә юк, укытылмый. Менә битүгә таба бара. Шу проблема инде менә бу җыелышта уйлыйм, ниндидер өстә уйларлар, чишерләр бу мәсьәләне бирерләр дип уйлыйбыз инде. Укытучылар узган ел укытучы елында туган телгә багышланган бәйгеләрнең шактый узуын җиткерде. Россия президентының премиясенә лаек булучыларны Татарстанның Свердловск өлкәсе вәкиллеге бинасына чакырганнар иде. Өлкәнең Әҗегел мәктәбеннән 11-нче сыйныф укучысы Ленар Вәлишев һәм 10-нчы класстан Руслан Хиләҗевне тәбрикләделәр. Олимпиададагы иң авыр сораулар шагыйрьләрнең биографиясы турында. Иҗаты турында. Ни өчен авыр булды? Аз укырга туры киләме? Татар теле мәктәптә әз укытыла. Балаларга багышланган гомер конкурсына да нәтиҗә ясалган. Җиңүчеләр бүләкләнде. Өлкәдә татар теле һәм әдәбияты укытучылары, мәгариф хезмәткәрләре, закон чыгару вәкилләре катнашында узган утырышта милли мәгариф юнәлешендә эшлисе гамәлләр күп һәм аларны кичектермәстән хәл итү кирәклеге ассызыкланды. Ни кызганыч хөкүмәт аклап бетермәде дип әйтергә була. Бу безнең теләкләрне, чөнки быел бөтенләй артмады безнең хезмәт хакы. Икенче елга гына арта дип әйттеләр. Ярты елдан соң гына ансы да 6% кына. Инде инфляцияны да исәпкә кертсәң инде бу бөтенләй юк булып чыга инде. Арту булмаган була укытучыларның хезмәт хакы. Әле инде алдагы елга бит безнең яңа система буенча түләүнең абсолют түләүе дә бетереләчәк декабрь аеннан. Чөнки ул 3 елга гына исәпләнгән иде. Һәм инде бу малокомплектный, аз комплектлы мәктәпләргә зур проблема булып чыгачак. Укытучыларның хезмәт хакы инде минимал 4330 тәңкәгә торып калачак. Һәм инде авыл мәктәбенә
яшь укытучыларны бөтенләй җәлеп итү мөмкин булмаячак. Очрашуда Татарстаннан Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф һәм төбәгара хезмәттәшлек бүлеге мөдире Раиф Зиннатуллин бу өлкәдәге үзгәрешләрне бәйнә-бәйнә аңлатырга тырышты. Мәктәпләргә дәрес җитешмәү мәсьәләсе бар икән. Моны без ачыклап киттек инде, әлбәттә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының буенча эшләячәк, без мөмкин булган кадәр үзебездән ярдәм итәчәкбез. Ләкин шул ук вакытта безнең мәгариф министрлыгына кирәк бит заказлар, заявкалар кирәк. Бу инде әлбәттә мәктәпләрдән һәм муниципаль мәгариф органнарыннан, мәгариф министрлыгыннан урындагы безгә кирәк була заявкалар. Чөнки без күпме китап кирәклеген белә алмыйбыз. Китапларны җибәрү мәсәлән, бу проблем булмаслык. Кайбер мәктәпләрдә менә факультатив формасында яки түгәрәк формасында тарты нукталар икән. Ләкин менә яңа стандартларда, белем бирү стандартларының икенче вариантында һәм өченче вариантында гомумән туган телләрне укыту өчен мөмкинлек каралган. Бу хәтта бу укыту планнарының мәҗбүри өлешенә кертелгән. Әгәр дә ул 3 сәгатьтән алып, милли мәктәпләр өчен хәтта 5-6 сәгатькә кадәр бар. Бу беренче чиратта хәзер инде мәктәптәге эшләүче укучыларның һәм ата-аналарның ихтияҗына чыгарга кирәк. Чөнки әгәр дә менә шушы субъектлар безгә шушы укытулар эшләргә кирәк дип әйтәр икән, алар димәк сайлый алалар. Һәм бу әлбәттә укучыларга түләү мәсьәләсен хәл итәчәк. Свердловск өлкәсе мәктәпләре өчен кулай булыр дип уйлыйм мин. Икенче вариантны алырга, ул инде атнасына 3 сәгать татар теле һәм әдәбияты. Инде кирәк дип тапсалар икән, аны шушы бар вариант өлешле аталган, шушы вариант өлешеннән дә алырга мөмкин булачак, күбәйтергә мөмкин булачак. Укытучылар үзләре нинди мөрәҗәгатьләр белән чыктылар, буларны менә дәүләт органнарының вәкилләре үз кулаклары белән ишеттеләр. Киләчәктә без алга таба нинди булса да үзгәрешләр һәм моның файдасы булыр дип уйлыйбыз. Фикер алышудан күренгәнчә, аз комплектлы милли мәктәпләр мәсьәләсе көн үзәктә кала бирә. Быел да хөкүмәт даирәләре белән утырышлар уздырылачагы ачыкланган. Мәгариф темасын дәвам итәбез. Уфада татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиада үткәрелде. Башкортстанның 32 район һәм шәһәреннән 150 бала катнашкан. Вакыйганы күзәтергә мәгариф хезмәткәрләре, педагоглар, язучылар, галимнәр дә килгән. Бөтенья татар конгрессының Башкортстандагы даими вәкиле Алик Лыкманов мәдәни программа әзерләгән. Профессор Раиф Әмиров үз чыгышын Башкортстанда сәяси иҗтимагый шартлар үзгәрә һәм татарларга да мөмкинлекләр артачагына өметләр туа дигән сүзләр белән башлаган. Олимпиада җиңүчеләренә югары уку йортларының татар теле һәм әдәбияты бүлекләренә укырга керү өчен юл ачыла дигән сүз. Хәзер Лангепастан хәбәрчеләребез репортажы. Анда туган тел тапшыру эшләп килә. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез. Мөгаллимә Лиза Бикбаеваның укытучылык стажы 30 елга якын. Милли мәдәният үзәгенә килүче балаларның туган телне белү дәрәҗәсен тикшерә. Минем исемем Әдилә, миңа 6 яшь. Мин өйдә татарча сөйләшәм. Мин җыр туган тел беләм. Татар телен өйрәнү, аны онытмау бездән дә тора, ата-анадан да тора, дәүләтебездән дә тора. Бөтенебезнең теләге булырга тиеш дип уйлыйм. Айшәгә 5 яшь очрашуга Коръән сүрәсен дә өйрәнгән. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Затим белән анем белән татарча сөйләшәбез. Анем атим мине гайратты. 10 бала татарча укырга теләген белдергән. Лиза ханым өлкән буын вәкилләренә дә дәресләр бирергә әзер. Туган тел, и матур тел. Әткәм теле. Лангепаста яшәүчеләр һәр чараны бөек шагыйрь Габдулла Тукайның шигъри юллары белән төгәлли. Ә фикер алышуларын Коръән сүзләреннән башларга күнеккәннәр. Әгәр дә безгә ата-аналарыбыз шушы динебезне, телебезне өйрәтеп калдырганнар икән, димәк, без дә аны балаларыбызга, оныкларыбызга шулай эстафета шәкелле биреп, аларга да өйрәтеп калдырырга тиешлебез. Казаннан килгән хаҗи Хәнәфи ага Лангепаста беренче тапкыр яңа ачылачак мәчетне күрүенә куанычын җиткерде. 2 катлы изге йортны Мәүлид бәйрәменә ачырга җыеналар. Якшәмбе классына йөрүчеләр быелгы уку елын озакламый инде яңа мәчетебездә дәвам итәчәкләр. Менә шушында якты зур класс инде укучыларны кабул итәргә әзер һәм хәтта парталарда куелган. Шунысы кызыклы, бер парта артында бер генә укучы утырачак.
Түгәрәк өстәлгә җыелган татар һәм башкорт халкының вәкилләре ике халыкның да туган телен өйрәтә торган сыйныфлар ачырга кирәклеге хакында сөйләште. Галимнәр, ишаннар белән аралашкан Хәнәфи аганың үгет нәсихәте дә яңгырады. Бик ошады Гөлкәем, шат моңа мен бик көтелмәгән хәл башланган, бик әйбәт эш башлагансыз. Һәм дәвамлы булса инде бу моны сүрелдермәскә кирәк. Дустана мөнәсәбәттә гомер итеп, телне, гореф-гадәтләрне яшь буынга тапшыру кебек мөһим эшләрне дәвам итәчәкләрен бер тавыштан яңгыраттылар. Дөньяның имен яшәү, фәкыйрьләр белән байларның бер-берсенә сыйынып, күңел уртаклыгы табып яши белүендә диләр. Хәзер зәкят, ислам дине канунлаштырган бер мал гыйбадәте турында сөйләрбез. Дөньядагы күңелсез хәлләрнең сәбәбе Аллаһның әмерен белмәү аркасында килеп чыгуын әйтәләр. Бу дөнья бер имтихан урыны икәнен яхшы аңлыйбыз. Шуңа да татар зыяллары фикренчә, малның зәкатын бирергә онытмау хәерлерәк. Теманың дәвамы чираттагы репортажда. Дәртмән Закир Рәмиевның меценатлык юнәлешендәге эшчәнлеген бизмәнәргә салып үлчәп булмый. Акыл ясе милләтнең йөзен, зыялларына карата булган мөнәсәбәт билгеләгәнен яхшы аңлап эшерткән. Татарда үз улының исемен онытмый, сәнгать әһелләре Галиҗәнәп сәхнәдә Дәртмәннең образын тасвирлый, рухына дуга кылына. 21 гасырда Дәртмән кебек химиячелек кылучыларны тәрбияләп булырмы? Әлегедәй фикерләр утырышларда еш яңгырый. Закят дигән әйберне bir җыелышып сөйләшәсе иде татар байлары белән. Хөкүмәтнең аның үзенең мөмкинлекләре бар, ләкин хөкүмәттән тыш бит вакыфлар, ягъни фондлар мөмкинлеге дә бар бит. Язучы Рабит әфәнде Батулла минем үземә ярдәм итүчеләр булды диде. Әйтик, китаплары, Коръән тәфсире эшкуарларның матди ярдәменә нәшр ителә. Бу бәлки ишраклыдыр диге. Кемгәрнең дусты бар байлар арасында кемдер юк, ләкин моны канунлаштырырга кирәк дип уйлыйм мин. Ягъни вакыф төзеп, шунда байларның шул вакыфка җыелып, шул вакыфтан мохтаҗларга бүлеп бирер. Журнал чыгаруда, кино төшерү. Кино төшерү өчен дә акча тотарга кирәк бит. Әгәр дә безнең таныласыбыз кирәк икән, бөтен дөньяга үзебезнең яхшы тарихыбызны һәм батырларыбызны, гүзәлләребезне күрсәтәбез кирәк икән, кинодан башка, телевидениедән башка, компьютердан башка безнең эшебез пешмәячәк. Моның өчен акча кирәк. Моның өчен байларның ярдәме кирәк. Алар үзләренең дә һәйкәл калдырырлар иде. Biz инде күптән менә вакыфлар турында сүз алып барабыз. Ул хакта менә Казанда монда бирде безнең Россия Ислам университетында булачак президент, ул вакытны президент түгел иде, Медведев булганда да без күтәргән идек, аңар хат язган идек. Вакыф ул читләштерелми торган милек дигән сүз. Рәхим итегез. Минем Барадан инләрем Якуб. Драматург Туфан Миннуллинның «Без китәбезсез каласыз» әсәре буенча эшләнгән телевизион фильмда данлыклы акчуриннарның чакыруы буенча Габла Тукайның әлеге гаиләгә килүе тасвирлана. Быел төрки дөнья шагыйрьнең туына 125 еллыкны билгеләячәк. Язучы Рабит әфәнденең сценарийсы буенча Тукай дигән нәфис фильм төшергә җыеналар. Зыяллар әйтүенчә, татар халкы бөек улының фикерләрен ниндирәк югарылыкта күрсәтер. Монысы инде 21 гасыр эшкуарларының акыл аязлыгыннан торачак диләр. Өстәл янында хәер өләшәләр име, миллионер утыра име. 5000 тәңкә пенсия ала торган әби утыра. Барсына да тигез. Мохтаҗларга бирергә тигез садака. Миллионер мохтаҗ түгел. Бу уйланырга тиеш, менә бу уйлап бетерергә тиеш бу әйбер. Хөкүмәт дәрәҗәсендә һәм зыялы байларның җыенын оештырырга кирәк. Менә минем зыялыларга мөрәҗәгатем шул. Чит төбәкләрдә яшәүче матди яктан хәлле татарлар мәчетләр төзелешенә, китаплар чыгаруга ярдәм итәләр итүен. Сәүдәгәрләр җиткерүенчә, күренешләр быел да дәвамлы булырга охшаган. Бер мәчет салдырып куя да, рәхмәт ансына. Шуннан соң инде ул мин моның белән җмакка керәм дип уйлый. Алай гына түгел. Ул һәр даим ярдәм булырга тиеш. Бер генә мәртәбә түгел. Язучылар соңгы елларда татар әдәбиятын белмәгән буынның үсеп килүенә борчуларын белдерәләр.
Шет жерлерде татар мәктәбе булмаган кешеләр русча укый инде, русча тәрбия ала. Алар бик белемле кешеләр. Белемле кешеләр алар. Алар зур дәрәҗәләргә күтәреләр татар. Ләкин татар өлкәсендә аларның мәгълүматы аз. Бер канатта гына ачалар. Ике канатта ачарга кирәк. Рус әдәбияты, көнбатыш әдәбияты сәнгате белән татарның йолалары сәнгате булганда гына рухи бай кеше барлыкка килә. Бу бер кырык китек. Татар каны, татар анасыннан, татар атасыннан туган кешенең сәнгатькә тартылмавы яки инкар итүе татардагы бу культурасызлыкны беренче, гәрчә алар бик культуралар үзләренең тышкы кыяфәтләре белән. Үзенең борынгы чыгышының кайдан икәнен белмәгәч, бу культураның тулы булуы түгел. Язучы Рабит әфәнде Батулла безнең белән булган әңгәмәсендә татар үсешенә хезмәт итүче, узган гасырлардагыча меценатлар тәрбияләнсә иде дигән теләген дә юллады. Коръән сүрәләренең мәгънәсен аңлата алган зыялы кеше милләтен инкар итеп, үзен бәхетле саный алмый диде. Бүгін менә шулар киләсе атна татарлар тормышында нинди вакыйгалар булыр, булар хакында җиткерергә тырышырбыз. Сезнең белән Флора Абдуллина иде. Сау булыгыз.